Мәгариф усагы 1997 елда асылган. Әлеге вакытта унда 7-16 бала белем ала. Мәктәптә башкорт теле туган тел буларак өйрәнелә. Мәктәп коллективы «Белем ал» проекты буенча эшләп еңеп сыккан. Хәзерге вакытта проект өстендә эш дәвам итә. Укыту рус телендә алып барылган мәктәпләрдә 1-9 класс өчен ситуатив күнекмәләр йыентыгы әзерләнә. 2-9 класслар өчен аудио диктанттар яздырыла. «Белем ал» проекты Башкортстан Республикасының Башкорт теле һәм башка телләр ассоциациясе менән берлектә алып барыла. Хөкүмәт тарафынан бүленгән 1,2 млн акча карточкалар, методик кулланмалар, программаларды типографияла бастыру өчен тотыныласак. Шулай ук мәктәптең материал техник базаһын ныгытуга юнәлтеләсәк. Ошо көндәрдә 14нче мәктәптә «Белем ал» проекты сектәрендә башкорт теле инновацион караш һәм укыту методикаһы дип аталган мәктәпкәсе һәм дөйем белем бирү оешмаларының тәрбиячеләре, башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары өчен республика семинары үтте. Эшебезнең төп максаты булып, балалар баксаларыннан алып, дөйем урта белем бирү оешмаларында, әйтәк учреждениеләрендә башкорт телен укыту проблемаһын өйрәнү проблемаһын яктырту тора. Бөтәбезгә дә мәгълүм булуынча, балаларның теле гаиләлә һәм бигрәк тә балалар баксаларында асыла. Әгәр дә балалар баксаларында без баланың телен асу өстендә эшләмәһәк, әгәр дә бала мәктәпкә телен белмәенчә килдине, артабан оның туган телен укуга карата кызыксынуы берме-бер кемәячәк. Семинарда Стәрле тамак, Салават, Мәләвез, Сибай, баймакалларынан тәрбиячеләр сыгыш яһаны. Улар мәктәпкәсә белем бирү оешмаларында башкорт телен өйрәтүдән эффектлы алымдары дип исемләнгән секциялар эшләнә. Эшләренең төп юнәлеше балалар баксаларында туган телгә кызыксыну уяту. Әлбәттә проблемалар да бар, чөнки хәзерге менә заманда интернет шундай йогынты яһай микән, телевизор йогынты яһай, балалар тик урыс телендәге генә янһүрәтләрне карап үсәләр һәм уларда катнаш тел барлыкка килә. Улар башкорт теленә нисектер уларга башкорт теле авырырак һөйләшергә булалар инде, урыс сүзләре кушып, теге урыс телендә аралашулар да бар. Был проблема бездә лә урап үтмәй. Бүгенге темам лебук технология ине. Мин кескәйләр төркемендә эшләүгә карамастан, шул бәлки генә балаларды шул лебукка кызыктыра алдым. Бәлки генә яшь ярым 2 яшьлек генә балалар кескәй генә кулдары, кескәй генә тубыктары белән шул лебукты тубыктарны халып, сагы хүрәтләренә карап, ябай гына һөйләмләргә бармактары белән төртеп күрһәтеп булһалар, бына мин һораган һорауларга җаваплар бирәләр. Бына бу бик һәйбәт технология. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары башкорт теле укытуда инновацион алымдар һәм методтар темаһын асты. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты укытучылары сыгыш яһаны. Сара һуңында «Белем ал» проектының презентациясы үтте. Хәнә Максутова, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре.